Исәнмесез. Владимир Путин декабрьдә азык-төлеккә бәяне бераз авызлыкларга кушкан иде. Будет сделано. Бәрәңге җитештерүчеләр шелтәрле кибетләргә мондый тәкъдим ясаган. Вак бәрәңгене арзан бәядән эконом класс дип сату. Моңарчы ритейлерлар сатуга бары тик ире бәрәңге генә кабул иткән. Шәп идея бит. Те вчера по 5 были очень большие. А сегодня по 3 рубля маленькие. Моңарчы бәяләрне бәйдә тотуның тагын да шәбрәк ысуллары уйлап табылган иде. Сөтне 1 литр урынына 900 мл итеп сату, яки дистә күкәй урынына 9-ны тәкъдим итү. Ә нәрсә, вак бәрәңге учакта пешерсәң әле яхшырак та ул. Бу эконом класс безне яшьлеккә алып кайтачак. Рәхмәт төшкере. Кадакны даими карап, безгә фикерләрен җиткереп торучы Рөстәм абый Закиров әйтмешли. Тәгәрә түккән бәрәңге ашап, тәгәрә бүстек бездә. Уфада кино төшерерлек хәл. Урам җыештыручы инвалид егетне мошенниклар йортсыз калдырган һәм өстәвенә банкларга 700 мең сум әҗәте барлыкка килгән. Бер заман бу дворникны фотограф дусты мотор итеп киендерә дә фотосессия эшләй. Һәм карагыз әле бу урам себерүче бер кино актерына охшаган бит дип журналда бастыра. Бер заман бөтен ил белән акча җыеша башлыйлар. Кирәкле сумма хәтта артыгы белән җыела. Дворникны җирле җитәкчеләр шәйгә чакыра, үзәк телевидениедан интервью алырга чират торалар, ә бер агентлык саллы гына бәягә рекламада төшергә тәкъдим иткән. Моннан нинди гыйбрәт чыгарыйк? Аллаһ Тәгалә адам баласын бер мизгелдә югарыга да күтәрергә мөмкин, һәм бер мизгелдә аска да тәгәрәвең бар. Әле бит кайсы сынау авыррактыр? Менә сорау. Казан ишегалларының берсендә 2 катлы парковка куйганнар. Элек киноларда гына күргән бар иде. Әмма әлеге мөгъҗизага безнең халык сәер сынып карый. Югары уку йортлары каршында шәп булыр иде бу. Мин укыган вузның парковкасында урын бик әз булу сәбәпле машина тәрәзәсенә телефонны язып китешле иде. Мине чыгар әле дип шалтыратасың да лекциядән берәр студент йөгереп чыга. Ә кай вакыт хәтта профессор. Простите, профессор. Нет уж, это вы. Простите. Мондай парковкага сораулар күп. Җимерелмәсме, астагы машинага тамчы таммыймы, һәм иң мөһиме, астагы автомобиль хуҗасы килмичә, өстәге машинаны ничек чыгарырга? Сәер кешеләрсез, сезгә ясап та бир, машинаны да төшереп бир. Соң үзегез уйлап табыгыз инде, икенче каттан машинаны ничек төшерәсен? Сез бит Россия кешесе. Чего не смеетесь-то? Не смешно! Это Россия!